Мен Сауышты мәктәбенең 4нче сыйныф укучысы Гарифуллин Азамат Сауыш авылы Хәлил мәчетенең төзелү тарихы турындагы эшемне тәкъдим итәм. 1875-1876 елларда авылда мәдрәсә төзелгәннән соң авыл ике мәхәлләгә бүленеп, анда ике мәчет эшләп килә. 1937 елга кадәр авылыбызда ике мәчет була. Тик кызганычка каршы мәчет манараларын кисә башлыйлар. Сауыш авылында да бер мәчетнең манарасын кисеп клуб итәләр. Соңрак аның урынына кирпечтән яңа клуб ясыйлар. Икенче мәчетнең манарасын кисеп мәктәп итәләр. Ул мәктәп яна. Соңрак сул ягына элекке мәчет бакчасына яңа мәчет, уң ягына яңа мәктәп салына. Иске мәчетебез урынына Бөек Ватан сугышында катнашучыларга һәйкәл эшләнә. 1998 елга кадәр мәчет кирәклеге турында сөйләшүләр күп булса да, гамәлдә эшләнгән эш булмый. Шул елның 15 мартында имам-хатыйп булып Сираҗетдинов Йосыф Касыйм улы сайлана. Ул шул ук елның 12 июньне көнне Сабан туенда мәчет салу өчен акча җыйну оештыра. Бу эшне башкаруда Сайфетдинов Мөхәммәд Гали да катнаша. Моннан соңгы көннәрдә дә мәчет салу өчен садака бирүләр күп була. Саклык банкында счет ачыла. Мәчетнең уставы, проект һәм сметасы төзелә. Үзәк җирле үзидарә советы башлыгы Шайдуллин Альфред Рашид улы тарафыннан мәчет салу өчен җир бирелә. Мәчет салырга рөхсәт алына. Моннан соң мәчет салу өчен җитәрлек акча эзләү башланды, дип яза Касыйм улы Йосыф абый. Бик күп оешмаларга хатлар язалар, әмма көтелгән нәтиҗә булмый. Мөфтибез Госман хәзрәт Исхакыйга хәлне сөйләп биргәч, ул Йосыф абый, сез мәчетне сала башлагыз, аннан соң акча табу җиңелрәк була ди. Айрат Альтапов җитәкчелегендә авылыбызның эшчеләре мәчет салыр өчен агачларны кисеп урын әзерлиләр. Һәм авылыбызга Әгъзам Самат улы Гыйбадуллин килеп шул урында мәчет салырга рөхсәт бирде, дип яза Йосыф абый. 1999 елның көзендә мәчет салыначак урында 2 рәкъгать намаз укыла һәм мәчет салу өчен фундамент салына. 2000 елның язында Госман хәзрәт Йосыф абый тиз генә гарәп телендә смета кирәк дип әйтте. Смета гарәп әдел булышлыгы белән икенче көнне ул эшләп бирелә һәм Госман хәзрәт акча эзләп чит илләргә чыгып китә. Закирҗан мулла улы Йосыф абыйга мәчет салу эшләрен Хәлил улы Шамилгә бирүне тәкъдим итә. Моннан соң эшчеләр табу, материаллар һәм башка кирәк яраларны табу Шамил абыйга йөкләнә. Мәчет төзү эшләре турында Шамил абыйның үзе белән дә аралашты. Аллаһка шөкер, килүчеләр дә булды, ярдәм итүчеләр дә булды. Шулай дип әкрен генә якка бастырдык. Настоящий менә ничек шулай кирәк, җирләрен, ниләрен бөтенсен итеп, шулай оформить итеп эшләдек. 2002 елның азагында мәчет төзелеп бетә. Мәчет салуда Касыйм улы Йосыф хәзрәтнең роле зур була. Аңа Госман хәзрәт белән Әгъзам Самат улы оештыру эшләрендә Тәлгать Касыйм улы финанс ягыннан зур ярдәм күрсәтә. Мәчеткә газ керткәндә Баһаветдин улы Тәлгать бик булыша. Мәчетнең зур ая Мөхәммәд Гали улы Марат булышлыгы белән кичәләр 6 ай авыл халкына җыелган акча алына. Мәчетнең аян кую һәм мәчет ачу тантанасы 2003 елның 24 январендә була. Тантананы Госман хәзрәт Исхакый ачып җибәрә. Әгъзам Самат улы, Илдар Мөхәммәд улы, Йосыф хәзрәт чыгыш ясыйлар. Хәлил улы Шамил ачкычны Йосыф хәзрәткә тапшыра. Хәлил улы Шамил абый белән Самат улы Әгъзам Гыйбадуллинның мәчет салу эшенә күп кешеләрен керткән өчен мәчеткә Хәлил исеме бирелә. Рөхсәт итсәгез, Хәлил мәчете исеменә мәктәбне каршы килмим. Мәчет ачылганнан бирле анда мәдрәсә эшләп килә. Укыту эшләрен имам-хатыйп һәм мөгаллиме Наҗия Гаязетдин кызы алып баралар. Шәкертләре Ислам университетында һәм Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укуларын дәвам итәләр. Бүгенге көндә 2012 елдан имам-хатыйп район Йосыф абый шәкерте Марат Ислам улы башкара. Авылыбызда мәчет төзелгәч, бик күп кешеләр яшәү рәвешләрен үзгәрттеләр. Күпләп мәчеткә җомга намазларын йөри башладылар. Намазга йөрүчеләр арасында яшьләрнең саны арта. Мәктәп яшендәге балалар да мәчеткә бик теләп киләләр.
Мәчетебез елдан-ел яңара, үсә, авылыбыз дини авыл булып кала бирә. Үз төбәгенең тарихын, үз халкының язмышын белгәннәр генә тәрбияле, камил акыллы дип әйтеп була минемчә.